Сезнең арадан иң яхшысы кемнән кешеләр яхшылык көтә һәм аның явызлыгыннан зарар күрмиләр. Ва шаррукум ман ла юрджа хайруху ва ла юману шарруху. Ә сезнең арадан иң начары кемнән кешеләр яхшылык көтмиләр һәм явызлыгыннан зарар күрәләр. Димәк, кешеләрнең иң яхшысы кешеләрнең иң яхшысы кешеләр аның яхшылык көтәләр. Кешеләр нигә аны яхшылык итәләр? Чөнки ул дойым мен яхшылык эшли. Кешеләр аны яхшылык яктан гына беләләр. Яхшы яктан гына беләләр. Һәм кешеләрнең бу бу кешедән нашарлык күргәннәре юк. Ә кешеләр арасында иң нашары кешеләр моннан яхшы нәрсә күргәннәре дә юк. Шуңа күрә үмит тәйтмиләр. Һәм аннан нашарлык күргәннәр инде алар. Бу кешенең гөр нашарлык килә. Һәм шуңа алар